Maceralarni yaratам men. Ey do'stim, birga kulik. Konsoni, konsoni. Kim olamda? Mening bilan birga yuring. Kim sog'ishni yo'qqa chiqararga tiling. Kim u yo'q, ekranga tikilib qarang. Kim u bilmay, shular tezdan bilirlar. Konsoni, konsoni, konsoni. Kim ekan u konsoni? Aldagı seriyede. Әкият оқыйбызмы? Не булды? Нишек яңадан бәләкәй булырга? Үсүе күңелле бит. Кай вакыт тик минем иң яраткан кызым буласым килә. Ойлап кына кара, күп нәрсәләрне син үзең эшли аласың. Мәйданчыкта уйныйсың, үзең ашыйсың, хыялланасың. Беләсең бит, мин синең белән күбрәк вакыт уздырырга тырышырмын. Көн сайын үзең теләгән берәр төрле уен уйнарбыз. Кансони, нәрсә инде бу? Кабып та карамадың, ни булды? Бу яшел нәрсәне яратмыйм, ул шундый лайлалы. Көтелмәгән сөенеш. Теләмисең икән ашама. Бер кашык кына кабып кара инде. Әйдә. Юк, иман нәрсә. Кабып кына кара дим. Әйдә, ач авызыңны. Юк инде, әнием, мин моны ашамыйм. Дөрестән дә, бу көннең бер үзенчәлеге дә юк. Үзенчәлеге? Туган көнем түгел. Хлояныкына да әле ераграк. Белем, язгы каникуллар башлана. Юк шул. Дөрес әйтәсең. Тагын фикерләр бармы? Төшенә яздың. Белем. Нинди көн бүген? Ярминкәгә каруселдә әйләнергә бара торган көн. Әллә ни түгел. Бу иң гади көн ахыры. Әнием, ни булды? Соңга калабыз, ашап бетер. Бер фикерем бар. Мин өйдә калам да, без төшкә кадәр бергә уйнарбыз. Син ризамы? Әниңә эшләргә кирәк. Мин сиңа уку ошый дип уйлаган идем. Автобус килде. Машиналар юкмы? Сәлам, хәерле иртә. Сәлам, Сэм. Сәлам, Ева. Азатлык, әйе. Бигрәк тузанлы монда. Иртәләрен көндә шау-шу, акчарлаклар йөрүмени, я маймыллар көтүе. Хәерле юл. Хуш, әнием, кич белән күрешербез. Уңышлы көннәр сиңа, кызым. Бер эшкә кимеде. Ура! Алайда, туган көнем турында барысы онытты микәнни? Ярый, була торган хәл. Синең һәр көнең үзенчәлекле. Бәлки шулай дөрестер дә. Туган көнең белән әнием. Рәхмәт, җаным. Иң яхшысы кем? Син. Туган көн. Әнисенең бәйрәме турында Консуняга әйтергә кирәк. Булмас! Сәйя, мин аңа бүләк әзерләмәдем. Тик, ул алка ярата, тик миндә ул юк. Беләсеңме ни уйлыйм мин? Миннән башка син харап буласың. Мин зирәк, карт зирәк ябалаксыман. Карт кына түгел. Әйе. Дөрес, уйлап таптым. Әйе. Шулаймы? План бик катлаулы. Сиңа ашар, әнием дә шат булыр дип уйлыйм. Нидән башлыйбыз? Эш өлештән торган бүләк. Беренче өлеше әфлисон суты. Аны кем яратмасын? Икенче өлеше чәчәкләр. Ул алсу төстәгеләрне ярата. Шуларны бүләк итәрмен дә. Чыннан да шәп фикер. Әнием кер юган вакытта мин Хлоя белән уйнап торырмын. Икенче өлеше белән өченче өлеш. Шәп, 1, 2, 3. Миңа булышасыңдыр бит. Эш күп, синнән башка булдыра алмам.
ашар дип уйлыйм. Әфлисон суты. Тәмгә кояш кыргысы энергиясенә охшаган. Шулаймы, а? Шатландырдың, кояшым. Рәхмәт. Нәрсә салырга кирәген төгәл белмәгән идем, шуңа тозын да шикәрен дә өстәдем. Киләсе сериядә. Рәсемгә шешерәде. Бер яңадан ясыйсы була инде. Кыткарып булмас микәне. Кайгырма. Онытмадыңмы? Икенче шешелешләре бар. Әйе. Сәлам әнием. Матур. Бу миңамы? Әйе. Чәчәкләр яратканыңны беләм. Шуңа бәйләм җыйдым. Ул алсу төстә. Бу күршенең күке яше гөле түгелме соң? Бер эшебез дә уңмый бүген. Минем әнигә искитәрлек көн оештырасы килгән иде. Бәйрәм ясауның берәр ысулы булырга тиеш. Әйдә, уйлап карарга кирәк. Кон суликем телли, ойнарга минем белән. Кон сулик эштики, мин юлым сезгә сәлам. Мультипликацион фильм «Халкыбыз мирасы» студиясында тәрҗемә ителде.